Безнең инде монда күбебез Сара апа белән бик таныш. Сара апа инде ул халыкны, бигрәк тә Апас районының халкын, Тутай авылы халкын бик яратып кайтып йөри. Монда кайтып чишмә буйларында, күл буйларында үзенең моңнарын иҗат итә. Һәрвакытта да авыл халкы белән тыгыз элемтәдә яши, концертлар алып кайта монда һәр елны. Үзе исән чагында да, үзенең вафатыннан соң да бу эш традицияләр туктатылмый безнең. Менә инде быел да Сара Садыйкованың бердәнбер кызы Әлфия Айдарская концерт алып кайтты безнең музейга. Анага бик зур рәхмәт. Без аның белән һәрвакыт тыгыз элемтәдә эшлибез, бер-беребезне аңлап. Шуның өчен, димәк, хәзер инде ниләрне сөйләүләрне кыскача, кыскача гына сөйләп алабыз, бик озынга җибәрмибез. Аннан соң, димәк, үзебезнең кунакларыбызга, артистларга сүз бирәбез. Менә ул бит инде Тутайны бик тә яраткан. Тутай авылы халкына, Апас кешеләренә сүз бирмәсәк, ничектер рәнҗер кебек. Иң беренче алардан башлыйк әле, туган җир кешеләреннән. Менә инде Ринат абыйга бик тә сүз бирәсем килгән иде, катнаша алмый. Ә монда безнең Апастан Сара апа белән бергә хатлар алышкан, бик тә якын, тыгыз элемтәдә булган Вәлиуллина Миләүшә апага әйтәсем килә. Берничә сүз, Миләүшә апа. Юк, юк.